Бу хуҗалыкта соңгы арада абортлар күренә башлады. Шуның белән инде каннар, хайваннар терлекләрнең каннарын алып, яңадан тикшерергә дигән фикергә килдек. Алынган анализлар исә шымга салган. Тукай хуҗалыгы сыерларында бруцеллез табалар. Шул ук көнне биредән сөт җибәрү туктатыла. Тукай хуҗалыгында 5700 мөгезле эре терлек исәпләнәм. Шуларның яртысы диярлек савым сыерлары. Көн сайын хуҗалыкта 60 тонна сөт савылган. Бруцеллез тикшерелгән терлекләрнең 15%-ында ачыклана. Бу сыерлар гына түгел, таналар да, бозаулар да. Хәзерге вакытта хуҗалык карантинда. Территорияга керү-чыгу юллары катыгый тикшерелә. Капка янында ветеринария хезмәтенең әнә шундый махсус машинасы урнашканында дезинфекция сыйыкчасы саклана. Участокка керә торган һәрбер техниканы шуның белән эшкәртәләр. Бруцеллез бактериясе азык китерүче техника көпчәкләренә ябышып кергән булырга мөмкин. Әлеге куркыныч авыру һава белән дә, азык белән дә тизәк, сидек аша да күчә ала ди белгечләр. Безнең Татарстан буенча Приволжский федераль округ, аның якын тирә регионнарда әлеге авыру булган регионнарда бар. Шуңа күрә шушы чирнең аның керү факторлары бик күп. Ул инде кергән мөмкин транспортның көпчәге белән дә, ниндидер килгән шушы эшләгән персоналлар белән дә алар каядыр булып, алар акылда булырга мөмкин. Авыру терлек аркылы йыга алмыйм. Соңгы 10 айда бу хуҗалыкта читтән хайваннар сатып алынмаган. Соңгы тапкыр былтыр Европадан 600 сыер кайтарткан булганнар. Тукай хуҗалыгында эшнең заманча алымнары кулланыла. Цифрлы технологияләр файдаланыла, сыерларны роботлар сава, райондагы сөтнең 17%-ын биредә җитештерәләр. Тукай безнең беренчедән үзәктә урнашкан хуҗалык. Башка хуҗалыклар белән аермалы буларак, безнең башка хуҗалыкларда яңа технологиялар, алдынгы технологиялар, цифровизация белән бүгенге көндә шушыларны әйдәп баручы беренче хуҗалыкларның берсе. Хәзер хуҗалыктагы барлык терлекләрне дә шалырга тиешләр. Йыгышлы чире булган бер хайван бар икән, кагыйдә буенча калганнары да юкка чыгарылырга тиеш. Әле без менә авыл хуҗалыгы министрлыгыннан киңәшмә чыкты. 15 көн эчендә безгә үзебезнең терлекне кулланышка каршы хәзер узатып реализовать итеп бетерергә кирәк. Бруцеллез табылган терлекләрне Дагыстандагы шундый авырулы терлекләр юк ителүче үзәккә җибәрергә җыеналар. Хәзер сөйләшүләр бара диделәр. Калганнары районда гына чалыначак. Тиешенчә эшкәрткән очракта аларның итен файдаланырга ярый ди белгечләр. Авыруның кешегә дә йыгырга мөмкин булуын исәпкә алып, бу атнада авыл җирлегендә Роспотребнадзор хезмәткәрләрен көтәләр. Шулай ук шәхси хуҗалыклардагы терлекләр дә тикшереләчәк. Хәзер төп бурыч авыру таралуга юл куймау. Бруцеллез соңгы тапкыр Татарстанда 30 ел элек табылган иде. Быел җәен Яңа Чишмә районында ачыкланды. Хәзер менә Әтнәдә. Әмма авыру табылганга кадәр тапшырылган сөт өчен борчылырга кирәкми ди белгечләр. Һәрбер заводта аны тиешенчә эшкәртәләр. Заводка киткән дәвердә, заводта безнең бруцеллезны бетерү, аның пастеризация дигән бер бар. Монда инде әгәр 60 градус булган очракта 30 минутта бруцелллар, менә бу микроорганизм, микроблар инде бруцеллезның микроблары ул инде үлә. Тукай хуҗалыгының терлекләре иминиятләштерелгән булган, әмма алар өчен биреләчәк акча кыйммәткә төшкән сөтле сыерлар бәясен капламый шул диләр оешмада. Әтнә районыннан Рания Абдрахманова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.